Что беспокоит? Менделеевский районы Үзәк хастаханасында бір ел элек республика программасы буенча сырхаухананы төзекләндергәннәр. Бүген янәшәдә урнашкан балалар сырхауханасында да ремонт. Эш 70%-ка төгәлләнгән. Хәзер ковид белән көрәшү өчен шартлар бар диләр. Сколько человек в день заболевает коронавирусом? На прошлой неделе было 4 человека, больше 4 не допускают. А вакцинация сколько процентов? На сегодняшний день 50%. Фәрит Мөхәммәтшин белән очрашуда табиблар яшь кадрларны җәлеп итү өчен торак мәсьәләсен шишәргә кирәк ди. Кече шәһәрләргә, районнарга эшкә килгән гомуми практика табибларына республика программасы нигезендә җир бирелә. Тик аңа тар белгечлек буенча эшләүчеләр дәгъва итә алмый, үзгәреш кертүне сорадылар. А вот мы хотели, чтобы его расширить, да. Давайте посмотрим. Быел 6 яшь табиб эшкә кайткан. Узган ел авыл табибы федераль программасы буенча 4 хезмәткәр 1 миллион сум грант ала. Мен үзем күрше шәһәрдән Алабугадан тоже менә шул грантны алдым. Кабул итеп, менә шулай эшли башладым. Хәзер Менделеевскийның үз архив бинасы да бар. Моңарчы документларны прокуратура бинасында саклыйлар. Тик анда кысан була. Бу бинага республика программасы буенча капиталь ремонт ясалган. Хәзер 20 000 дана документны саклау урыны бар. Чтобы любой формы предприятия, организации, учреждения в определенные сроки сдавали в архив вот эти исторические материалы. Это же история наша. История Менделеевского. Быел Менделеевскийда 13 ишек алды яңартыла. Шәһәрдә төзекләнә. Менә интернационалистлар бульвары, Үзәк мәйдан. Үзәк мәдәният сараенда районның уңышлары һәм максатлары турында сүз барды. Кече һәм урта бизнес үсештә, сәнәгать предприятиеләре эшли. Өстенлекле үсеш территорияләрендә 7 резидент бар. Быел 80 эш урыны булдырылган. Тагын 2 оешма белән килешү төзегәннәр. Социаль-икътисади үсеш рейтингында Менделеевский 4 баскычка күтәрелеп 16-нчы урында. Только на следующий год Киләсе елга федераль үзәктән төрле проектлар өчен 700 миллион сум акча алачакбыз. Бу финанслар төзелеш өчен тотылачак. Моңа республика һәм җирле бюджет ярдәмен дә кушарга кирәк әле. Уртача хезмәт хакы 44 000 сум. Республика буенча караганда да югары. Социаль программаларны тормышка ашыру буенча Менделеевский иң алга киткән районнарның берсе ди Фәрит Мөхәммәтшин. В нашей республике по благоустройству дворов, дорог, тротуаров, строительству жилья. И надо сказать, что профессиональная команда, им удается защитить свои проекты. Быелгы корылык районда икмәк уңышына нык тәэсир ясый. Зыян күргән авыл хуҗалыгы оешмаларына терлек азыгы әзерләргә ярдәм итәргә кирәк ди Фәрит Мөхәммәтшин. Фермерлар һәм шәхси хуҗалыклар өчен республика программалары киләсе елга да гамәлдә булачак ди парламент рәисе. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.